Исәмісіз, сейшембі 5 декабрь яңалықлары білен эфирді Татарстан хабарларының кешке шығарлышы. Олар білен мен Люцианат Фулины таныштырам. Бүгін бізнің программыда. Шәһәр үзәгендәге фатирда бір кіші хәләк була, 7 кіші құтқарушылар келгенше өзләре шығып үлгіре. Дейтізін чықтанда, мен түге ғында патидым. Келіп шыққан яңғынның сәбәпләрі хақында. Инзиля Хсейнова. Татарстанда тұрақ коммуналь қужалық қызметлері үшін тарифлар келесі елінің июліне қыдар өзгәрмейшек. Важно отметить, что эти показатели приняты в среднем для Республики Татарстан с учетом всех 913 муниципальных образований. Келесі елінің жейіннен коммуналь қызметлер үшін көп мәтулерге кереклігін Рузел Шарипов біліп қайтты. Буа театры яңа биналы болды. Ескі бинада ешкілік үнген, кішкене жұртта есен шекілді бұл яңа космик корабль кішкен шекілді. Мәдәниет Илкүлән проекты бойынша биредә нинди эшләр башкарылган? Гөлназ Сәйфетдинова күрде. Бүген Қозан үзәгендәге 5 катлы йортта янгын чыкты. Анда бер ир-ат һәләк була. 7 кеше фатирларының коткаручылар килгәнче чыгып өлгере. Ялкын иртәнге 10-да Спартак урамындагы йортның 2-нче катындагы коммуналь фатирны биләп ала. Анда 5 бүлмә һәм кухня булган. Йортта яшәүчеләр көчле тавыш ишетә һәм газ шартланмаганмы дип шикләнә. Тик газ торбалары һәм плитәләргә зыян килмәгән булып чыкты. Ни өчен тәрәзә чыгып очкан? Фаҗиганың башка нечкәлекләре хакында Инзилә Хөсәйенова. Дөрләп янган ут һәм кап-кара төтен бу кадрлар бүген көндезге уннар тирәсендә социаль челтәрләрдә таралды. Янган шәһәр үзәгендәге Спартак урамының 35-нче йортында килеп чыга. Ут 2-нче каттагы коммуналь фатирга капкан. Янган сүндерүчеләр соңрак әлеге бүлмәдә 52 яшьлек ират гәүдәсен табып ала. Шушы катта яшәүче 7 кеше коткаручылар килгәнче үзләре чыгып өлгерә. Алар арасында бер бала да бар. Хәзер гадәттән тыш хәлнең сәбәпләрен ачыклыйлар. Кемнәрдер бүлмәдә янган чыкканды, икенчеләре шартлау булырга мөмкин. Инде фаразлый. Биредә яшәүчеләрнең күбесе шартлау тавышын ишетмәгән кара төтен генә күренде диләр. Алар ашыгыч рәвештә урамга йөгереп чыгалар. Яңгын чыккан фатирда бер ират белән хатыны яшәгән. Фаҗига вакытында хатын-кыз эштә була. Төтен чыкканда мин түгә гында патидым. Шул мәктәп бүлмәсә нәрсә икән дип чыгып калса, монда шул ним жана. Шартлау тавышын ишетмәдем. Выключился интернет, свет. Кинәт кенә компьютерда интернет сүнде, өйдә ут бетте, шуннан соң тәрәзәгә карадым. Кешеләр җыелышканын күрдем. Бер нинди шартлау тавышы да ишетелмәде. Йортта яшәүчеләр сүзенә караганда, газ җиһазларын бер ай элек кенә тикшергәннәр, бар да тәртиптә булган. Мощта анда атпылам телевизор там зарылался, все больше бер нәрсә юк анда. Хәзер йортка газ, ут һәм җылылыкны биргәннәр. Район хакимияте вәкилләре халыктан сорашкан сөйләшүләрдән соң берәүгә дә вакытлыча яшәү урыны кирәкмәгәнлеге ачыклана. Һәләк булган иратның хатыны әлегә туганнарында торачак. Ярдәм таләп ителсә, кунакханәдә урыннар әзер. Кемнәрнең бүген яшәү урыны юк, монда бик пострадавшылар юк инде, шушы икенче этажда гына аларга инде без бүген яшәргә урын бирәчәкбез. Соңра гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре йортта шартлау булмаган һәм бу фаҗига газ белән бәйле түгел дип аңлатты. Бүлмәдәге тәрәзә янгын вакытында югары температура сәбәпле җимерелеп төшкән дип фаразлыйлар. Халык шушы тавышны ишеткән булырга мөмкин. На тушение были поданы два ствола. Янгынны сүндерү өчен ике техника кулланылды. Урында 1971 елгы ират гәүдәсен таптылар. Ул фатир хуҗасы булган. Көндезге 11 тулганда утны сүндерделәр. Хәзер янгын килеп чыккан урында тикшерүчеләр эшли. Барлык нечкәлекләр һәм фаҗига сәбәбе соңрак билгеле булачак. Инзилә Хсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Йорча ауылдагы Зарита сәүдә үзәге куркынычсызлык таләпләре үтә алмау сәбәпле янган булырга мөмкин. Бүген шәһәр мэры Наил Мәхдиев шундый фикер белдерде. Исегезгә төшерәбез, 2 декабрь көнне халык телендә гараж дип йөртелүче базарда 96 сәүдә нуктасы янып бетте. Шәһәр мэры күзәтчелек органнарының эшчәнлегенә карата тәнкыйть белдерде. Төрле оешмаларны кече һәм урта бизнесны тикшерүгә җаваплы карарга кирәк, диде ул. Шулай ук шәһәрдәге барлык муниципаль оешмаларда янгын куркынычсызлык таләпләренең үтәлешен яңадан тикшерергә кушты. Да, существует мораторий. Илдә кеше һәм урта бизнесны тикшерүне тыючы мораторий кертелде. Тик ул бу эшкә вайымсыз карарга кирәк дигән сүз түгел. Һәр оешма хуҗасы кешеләр һәм аларның иминлеге өчен җаваплы.
Боднада республикага земхарир суклар келу себепле мектеплерде дәресләр үткәрелмәскә мөмкин. Бүген Татарстанның мәгариф министрлыгыннан аңлатма бирделәр. Ол мәктәпләрендә башлангыч сыныфлар температура -23 градуска кадәр төшкән очракта дәрескә бармый. -25 булса шәһәрдәге башлангыч, ә ауыл мәктәпләрендәге 5-9 сыныф укучыларына өйдә калырга ярый. 27 градустан түбән булса шәһәрдәге 5-9 сыныфларда укымаска мөмкин. 10-11-лер ауылда -30, шәһәрдә 32-гә төшсә дәресләрдән азат ителә. Татарстанда торак коммуналь хуҗалык хезмәтләре өчен тарифлар киләсе елның июленә кадәр үзгәрмәячәк. Бу хакта бүген республиканың тарифлар буенча дәүләт комитеты җитәкчелеге хәбәр итте. Киләсе елның җәендә бөтен илдә планлы рәвештә индексация узачак. Тарифларны һәр төбәкнең социаль-икътисади үсеш күрсәткечләре буенча исәплиләр. Аңа республикадагы уртача хезмәт хакының артуы да йогынты ясаячак. Исегезгә төшерәбез, тарифлар 2022 елның декабреннән бирле үзгәрмәде. Темына Рузель Шарипов дәвам итә. Во всех регионах Российской Федерации плановая индексация тарифа на коммунальные услуги в соответствии с федеральным законодательством произойдет с 1 июля. Илдә торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар соңгы тапкыр 1 ел элек күтәрелгән иде. Алар яңа елның июленә кадәр элек кешә калачак. Узган елгы үзгәрешләр ут, газ, жыллык белән тәэмин итүче компанияләрнең инвестиция программаларын финанслау өчен кертелде. Чөнки аларга искереп баручы торба чыбыкларны даими яңартып торырга кирәк. 2024 ел уртасында тарифлар план буенча одним из факторов, который влияет существенно на рост тарифов. Татарстанда уртача хезмәт хакының артуы тарифларга йогынты ясый. Мисал өчен, Койбышның торак коммуналь хуҗалык предприятиесендә эшләүчеләр 2019 елда 11 мең акча алса, хәзер аларга 24 мең тирәсе түлиләр. Кайнар суга нормативлар да артты. Ул да тарифка тәэсир итәчәк. Нормативы для учета стоимости горячей воды он повысился, что дает рост дополнительного горячей воды 3-4%. Электроэнергиясенә һәм газга тарифлар инде росланган. 1 июльдән электрга бер ставкалы тариф 41 тиенгә арта. Шәһәрдә электр плитәсе булса ул 52, авылда яшәүчеләргә 29 тиенгә күтәрелә. Табигый газ өчен 76 тиенгә күбрәк түләргә туры киләчәк. Жыллык бирү, су, каты көнкүреш калдыклары белән эш итү буенча тарифларның күпмегә артачагы ел ахырында билгеле була. Һәм шул вакытта айрым хәбәр итәчәкләр. Июль өчен исәпләнгән түләү кагазын халык киләсе елның августында гына алачак. Ешары буенча алганда энергоносители бөтенесе тоже кыйммәтләнеп бара. Шуңа да инде халыкка төшәйендәнең авырлыгы хәзерге заманда. Нишлисең инде? Шуңа экономить тип кына яшәргә кирәк булачак. 3 бүлмәле квартирага 9000 төлибез. Арса таңда күбрәк инде. Яңа таләпләр буенча республикада торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү уртача 10.8%-тан артырга тиеш түгел. Кемдер кышында күп түлибез дияр, әмма монысы индексация белән бәйле түгел дип белгечләр. У нас изменения тарифов на тепловую энергию не происходит. Урамда температура кискен төшкәч, халык фатирын, йортын ныграк җылыта башлый. Шуңа гадәттә гыйнвар-февраль айларында түләү кагазларында саннар арта. Һәр кеше счетчикларның эшен үзе контрольдә торырга тиеш, чөнки хәзер барлык күп фатирлы йортларга да диярлек шәхси исәпләү җайланмалар урнаштырылган. Димәк, без күпме җылы тотканбыз, шуның кадәр түлибез. Значит, традиционно работу по контролю в части начислений мы будем осуществлять. Был республиканың тарифлар буенча дәүләт комитетына 695 кеше мөрәҗәгать иткән. Шуның 70%-ы бәяләрнең ничек исәпләнүе белән кызыксына, ә 23%-ы тарифларның билгеләнүе турында сорауларын юллаган. Моннан тыш, бу тармакта килеп чыккан проблемалар хакында социаль яклау хезмәтләренә дә шалтыратып хәбәр итергә була. Гаилә коммуналь хезмәтләр өчен керемнең 21%-ыннан да күбрәк түли икән, аларга субсидия билгелиләр. Шулай ук моңа кадәр булган ташламалар үз көчендә кала. В республике в 23-м году. Быел Татарстанда 275 мең кешегә федераль дәрәҗәдәге ташламалар тиеш. Бу исемлеккә Бөек Ватан сугышында катнашучылар һәм ветераннар, хәрби хәрәкәтләр ветераннары, инвалид, мөмкинлеге чикле кешеләрне тәрбияләүче гаиләләр, техноген фаҗигаләрдә катнашучылар керә. Тагын 365 мең кеше республика дәрәҗәсендәге ташлама ала. Ликвидация последствий техногенных катастроф, то есть это Чернобыль, Маяк. Тарифлар белән бәйле сорауларны 236-36-36 кайнар Элемтә телефоны буенча шалтыратып белергә мөмкин. Рузаль Шарипов, Ләйсән Сәйтова, Яңа Гасыр каналы. Газ җайланмаларына хезмәт күрсәтү буенча килешүне
келесі елді да еңарты болашақ. Бұл үлгірмесен штраф солмайшақлар, газ беруіні тұқтатмайшақлар. Бұқта бүгін Татарстанның түзіліш министрлігінде хабар еттілер. Есігізге түшіребіз, екі отналық біз республика бойынша горгаз ұйышмаларында ширатлар болуын көрсеткен едік. Федерал законға түсетме кіртілгеннен сын келесі елден газ жайланмаларына бір ұйышмағына қызмет көрсете башлай. Халыққа келушіні бірінші ғинуара қадар яңадан түсірге керек деп оңлатқанлар. Ене сәлігі шорт өтелмесе, ертқа газ беріні тұқтатасы, ейсе 100 мін сумға қадар штраф соласы болғанлар. Түзіліш министрлігінде бірінші ғинуара қадар деген тәләпнің идарәші ұйышмаларығына қоғылуын оңлаттылар. Қызғаныш қойбір районларда Таттрансгаз ұйышмасы милік хұжалары білен келешуіне яңадан түзі башлаған. Мұны бірінші ғинуарға қазір ішлеп бітірге керек деген бұрыш жоқ. Бұл мәжбүрі түгіл. Шуңа қолық газсыз қолабыз деп қорықмасын еді. Кішілерге қызмет көрсету бөліклерінде барлыққа келген ширатқа келсек, бұл қызметтешілеріміз қотасы. Әлігі мәселе бойынша олар білен сөйлесеріміз келешуіне ел дуамында түзірге мүмкін. Паники, перезаключения договоров быть не должно. Бұлың июлінде Нұрлат шәһәрінде құйға түшіп өлген бала іші бойынша суд қарар шығарды. Қыздың бабасын 59 яшлік ер атаны соқсызлық арқасында өлімге кетіру мәддесі бойынша ғайыпты деп таптылар. Оның қазір 6 айға ерігі үлеші шеклені, яғни Нұрлат районынан шетке шықмасқа, еші орнын өзгертмеске һәм ойға бір топқыр дәулет органдарына келіп тіркелерге тиіш бола. Ер ғайыбын тулысынша тони. Есігізге түшіребіз, жейкіні баланы әтенесі әбилеріне қунаққа қойтырған. Екі ешілік қыз үрт янында қозылған канализация құйысына еғіліп түшіп әлет бола. Қостақынада дауланғаннан сұн үйе қойту үшін олар мүңер сұм оқша түлерге мәжбұр. Орын үстіндегі ауруларға бұ қызмет не үшін шул қадар қиммет? Мұны реальны время хабаршылары анализлай. Бұғақта интернет газетадан ұқай аласыз. Рүстем Миниханов бүгін Қозан Кремлінді Әңқара мэрі Мансур Яуаш білен ұшырашты. Олар ілімтелерінің нығыту һәм жейілдіру хақында фикір алыша. Рүстем Миниханов Әңқара жетекшілігінің Татарстанға болған ықтибары үшін рәхмет айтты. Біздің республика Россия білен Түркия қызметтешілігіне өз үлішін кірді. Тауар әйленіші узған ел екі топқырға артқан. Биыл да шулық көрсеткіш соқланады Рүстем Миниханов. Мансур Яуаш мақтаулы қонақлар кітабында естеліклі жазмасын қалдырды. Есігізге түшіребіз, Әңқара білен Қозан туғандаш шәһәрлер болып тұра. Буа театры яңа биналы болды. Район мәдәният йортын цикләндіріп, оны бүгін ижат коллективына қолданылышқа тапшырдылар. Ишләр мәдәният ил көлем проекты бойынша алып барыла. 100 йыллық тарихы болған театр үшін бұл зур оқиға. Ошылыш тантанасына бүгін республика рейсі Рүстем Миниханов келді. Ол Татарстанның зұл шәрілеріндегіне түгіл районнарда да барлық ешеушілер үшін оңай шортлар бұлдырылын айте. Федерал проект бойынша сұңғы бірнеше елді республикада 4 театр коллективы яңа бинада үшілі башлаған. Буа театрының яңа бинасында тәуге тамашашыларының бірсі республика рейсі. Рүстем Миниханов мұнда башқарылған ішіні қорады. Мәдәният йұртын түзіклендіру 2022 елінің апрелінде башланған. Коллектив ескі бинадан заманша шартлар бұлдырылған яңа бинаға көше. Ескі бинадан ешілік үнген, кішкене жұртта ешен шекілді, бұл яңа космик корабльға көшкен шекілді. Мен шолай демәрсіз аға. Біз яңа заман келе, дүния өзгерісте, хам бізге яңа Құдай тағала тарапынан, Татарстан хүкімет тарапынан, федерал өзек тарапынан шушы махаббат бина. Бай тарихлы театр. Бірінші спектакль 1917 жылда қойыла. Қазір репертуарда 16 спектакль. Гастролерге ең көп ере тұрған коллектив боларақ та белгілі алар. Милли мирасыбызны таныту, туған тіліні сақтау һәм өстіру, келешек буындарға дұрыс тәрбие беру кебек мұһим ішлерінде белгілеп өтер Рүстем Миниханов. Мене мұнда гүрлетіп, матрайтып шыларға насип болсын, Татарстан гүрлеп тұрсын. Я не говорю, что только татарские должны быть постановки. У вас здесь большое количество русского населения, чувашского населения. Мы должны быть самыми толерантными, показать, вот как надо, о мире, согласии. Мы должны здесь работать. Рүстем Миниханов театр коллективына рәхмәт хатын тапшырды. Мақтаулы есім алушылар да бар. Әкеттегі көбік әлі елешіп бітіп болмай, бары бірде өзі біздің деп сөйлеймін де елешілген, әлі мұнда
иелешер өчен вакыт керектер. Ул стенадагы узорларны күреп бүтүнлей, татарша узорларны күреп бүтүнлей менә ис китмәле инде менә шул кадәр матур. Хәзер монда репетицияләр, чыгышлар өчен бүтүн мөмкинлекләр бар. Артистлар уңай шартлардан кала бинаның зәвык белән эшләнүе дә күңелне сөендерә диләр. Хәзер иҗат коллективы 20 кешене берләштерә. Яңа бинада 400 тамашачыны кабул итә алалар. Бинаның бизәлеше үзенчәлекле, милли төсмерләре белән үзенә җәлеп итә, башкалардан аерылып тора идек. Менә бу тәрәзә излекләрен генә алыйк. Аның бизәлеше дә нәкъ буа җирлегенә хас булганча итеп эшләнгән. Бүлмәләр үзгәртеп корыла, бинаны коллектив кебек үк кабатланмасы якты итәргә тырыштым, ди архитектор. Стиль этот называется эклектика. Эклектика стилендә эшләдек, төрле алымнар, бизәкләр кулланылды, сырган юрган кебек, төрле элементлардан тора, туку үрнәкләре, күн мозаикасы да бар, төрле, әмма бердәмлекне чагылдыра. Фестивальләр үткәргәндә төрле коллективлар килә. Ираннан менә безгә киләләр иде. Анда Сербиядан, Хорватиядан, Эстониядан, Казахстанлардан, Үзбекстаннан әйтмендә инде. Якутск, Калининград төрле коллективлар монда зур формада басса, тегендә кеше формада. Аннан соң без Куршак театры, балалар театры, студиялар ачып, алың ішін жаландырға есеп. Мәдәниет ил көлем проекты бойынша соңғы бірнеше елда Татарстанда шундай 4 театр бинасы ашыла, икісі Яршалыда, бірсі Түбән Камада. Бик шундай актив тұрмыш болырға тиеш. Һәм ашык форматта эшләргә тырышабыз. Иртәгә яңа сәхнәдә беренче спектакльне уйнаячаклар, бина театры өчен генә түгел, мәдәни ушак буларак хезмәт итәчәк. Бу районыннан Гөлнә Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Бүген безнең илдә волонтерлар көне. Ул 2017 елдан Россия президенты указы нигезендә үткәрелә башлады. Бүген Рөстәм Миңнеханов социаль челтәрләргә фото язма урнаштырган республика волонтерлары арасында төрле эштәге меңләгән кеше бар. Алар иҗтимагый оештырмышның барлык өлкәләрендә актив катнаша. Кичә ярдәм янәшә хәрәкәте якташларыбызга гуманитар ярдәм җыеп җибәрде. Хезмәтегез һәм битараф булмавыгыз өчен рәхмәт дип язган ул. Бүгін Фәрит Мөхәммәтшин республиканың 18 жәмәғәт судьясына тоныклык тапшырды. Әлеге вазифага яңа сайланучылар да, кабат билгеләнүчеләр дә бар. Хәзер республикада 190 жәмәғәт судьясы исәпләнә. Узган ел җинаят, административ һәм гражданлык эшләре буенча 760 мең материал караганнар. Парламент рәисе Татарстан җитәкчелеге аларга шартлар булдыруга зур игътибар бирүен билгеләп үтте. Суд биналары цикләндерелә. Узган ел Казан, Алабуга, Чистай, Ознакайда объекттар яңартылган булса, быел 6 бинада эш тәмамланырга тиеш. Мировые судьи рассматривают абсолютно большинство дел, являются наиболее близкими к населению представителями судебной власти. Җәмәгать суды халык белән эш итә. Халык безгә килеп, безгә ышанып килә. Үзенең тормыш авырлыкларын сөйләй. Соңгы вакытта айрылышу парлар бик күп. Без аларга ярдәм итеп вакыт бирәбез. Бер ай, ике ай, өч ай, аннан салар менә киләләр дә айрылышмыйбыз дип китәләр бездән. Без судьялар гына түгел, гаиләләрне саклау өчен тырышабыз. Олатова шәһәрләрдә яңа биналар төзегәндә милли үзенчәлек һәм тарихи кыйммәтләренә күзә тотып эш итәчәкләр. Казанда борынгы йортларны гына түгел, хәтта заводларны төзекләндергәндә дә тарихи үзенчәлек исәпкә алыначак. Бүген бу хакта Казанның архитектура төзелеш форумында фикер алыштылар. Быел ул беренче тапкыр халыкара дәрәҗәдә үтә. Баш калага 8 елдан 5 меңгә якын белгеч килде. Бүген монда бик әһәмиятле тәкъдим яңгырады. Россиядә БРИКС илләренең архитекторлар берләшмәсен булдырырга телиләр. Халыкара, әмма һәммәбезгә кагыла торган мәсьәләләр турында Илдар Сафиуллин. Әскер Камал театры хошына агачтан менә шундый милли бизәкле сын ясап куйганнар. Ул мәңгелек скульптурасы дип атала. Анда бүгенге форумның бөтен мәгънәсе чагыла: миллилек, үсеш, омтылыш. Тарихны белмәгән кеше халыклар алар бетәләр, юкка чыгалар. Шул менә тарихыбызны саклап калу. Бөтен юнәлештә дә матур эшләр, архитектурада да, ул фән буенча да. Менә Казан дәүләт төзелеш һәм архитектура университеты вәкилләре форумга килгән белгечләргә татар халкының милли бизәкләрен тәкъдим итә. Сабантуй күренеше дисеңме, киемнәргә төшерелгән сурәтләрме? Аларны төзелештә кулланның әһәмиятен фәнни яктан аңлаталар. Безнең Казаныбыз ул Уайрыла, Самарадан дисеңме, без синең бер поездда, әмма ләкин безнең менә евразийский стиль диләрендә, безнең менә шул спецификны саклап калу, безнең бит инде монда
мусульманнарды, христианнарды бірге қатнашып матурная ішілі. Шоғай көре біздің татарысымыздың тантаны бола, идентичность таным бола. Холығыра қозаныш форумының Ғалескер Камал театрында узуы да символик мәғнеге ие. Шынки ол иске татар бестесенде орнашқан әйен әшедегіне Қабан көлі. Бұ шәһәрләр түзілішінің үзіне көре символик мәғнесі бар әлегіліктен қолаларыны нәқміне су бойларына түзігенлер. Әбүген мұнда жилған білгішлер исе тарихи һәм милли әткерлеріні істе тұтып, іш алып бару турында фикер алыша. Қозаныш форумы бұйыл бірінші тапқыр холығыра дәрежеде өте, онда 8 илден 5 мінге яқын білгіш жиылған қунақларына Россия вице-премьері Марат Хыснулин видео үлімташа сәлемнеді. Бұ форум сізге ғамәлі яқтан қызықлы болашақ, шынки Қозан өсіш бойынша өрнек қала болып тұрам. Онда тарихи биналарыны сақлау бойынша да, заманша құрылмалар түзу бойынша да зур тәжірибе бар. Қунақларға ескі татар бестесін сақлау, Қабан көлі бойын түзіклендіру сулықлардан дұрыс пайдалану проектларын тәқдим етеді. Тарихи орындарда ғана түгел, милли мұхитны сақлау бойынша ғұмман сөзшілерге тәлептер қатылды. Настоятельно рекомендуем, прежде чем приступать к проекту, изучить историю этого места. Инвесторлар, архитекторлар, түзіліш башланғанша шул орындағы тарихны, милли үзіншелікні үйренелер, қызықсыналар. Шулай деп өзлері тұрмышқа ашырырға тілеген проектларға өзгеріш кіртелер, моторлайлар, һәм бина белгіленген мұхитке тәңгел келе башлай. Келесі елдан Қозандағы сәнәғәт зоналарында моторларға ниетлілер, шынки еш орны кішінің икінші йорты кебек. Илсур Мечин әйтуінше, ортаға салып сөйлешерлік сөзлер көп. Тәжірибе ортақлашу үшін БРИКС илләрнең архитекторлар берләшмәсен түсі иде ди Қозан мэры. Готовимся подписать соответствующее соглашение о сотрудничестве в сфере архитектуры и градостроительства между странами БРИКС. Мұндай қызметтешілік турындағы келешу Қозанда ұзашақ саммит барышында имзаланыр деп ойлаймын. Ондан соң біз өзімізге ең алдыңғы білгіштеріне жәлеп ете алашақпыз. Ассоциация обеспечит странам БРИКС доступ к лучшим профессиональным кадрам. Қазан шехрені тариф етмекте. Bundan daha güzel bir başlık bulunamazdı diye düşünüyorum. Forumda Ankara Mira Mansur yavaş katnaşa onun fikri tercümesiz de anlaşıla. Tüzüleş meselesinde de koraşlar ortak. Kardeş şehri ilişkilerimizin... Bugünkü şartlarda şulay jiyilip forum ızdıru her kimge faydalı bırıngı yetkarilerimizin saklau hem yaş buğunga tapşuru kirekli gəməl. Bizning xizmettaşlık ortaşaq hem nığıyaşaq de buyulayım. Қобатланмас өзіншеліклерін соқлап қалу бүгінгі күнде түп бұрышларының бірсі. Шәһәр бит ол бейік биналар түзілген орынына түгіл, әр қоланың өзінегіне қос мирасы бар. Қозаныш форумы 3 күн барашақ. Білгішлер 60-тан артық шырада қатнашып, Қозан білен танышырға жина. Илдар Сафиолин, Данил Филатов, Йоңа ғасыр каналы. Тоғын ерті сағаттен біздің каналда хоккей бошлана, Оқбарс Северсталь бен ойнаяшақ. Оңа қадар новости Татарстана топшыру. Хазір рекламадан соң Радис Ғарипов хауа тұрышы тұрында мәғлімә жеткірір. Әмін ісі бүгінге соболашам. Некогда сидеть на больничном? Проверьте здоровье ребенка в гемотест. Комплекс анализов «Неболейка». Общий анализ крови плюс антитела к коронавирусу. Всего за 290 рублей. Крепковид для кур и птицы. Это кальций, фосфор, минералы для крепкой скорлупы яиц, здоровья и яйценоскости кур. В ленте с 1 по 14 декабря недели халяль. Скидки до 48%. Молоко сгущенное «Карломанское» 99 рублей. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зеброю метка дорога, что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метка, и скажут спасибо знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило бы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Требуются сотрудники на прием и распределение товаров на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется, мы всему вас научим. Скачай приложение WebJob, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Огидель Дәүләт Җир һәм Био ансамбле тәкъдим итә. 18 декабрь. Милли моңнар. Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залына рәхим итегез. Билетлар кассада. Ни өчен кешеләр майскины кын ярата? Чөнки үзе безнеке. Һәр вакыт сак, сусы, кыяр, помидор собагында җитешкән. Җиләк җимешләре кызарып пешкән. Салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майски теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Матурлыкның барлык төсләре һәр вакыт синең белән. Татар яулыклары.
милли бизәлеш һәр вакыт синең белән. Казан шәһәре, Каюм Насыри урамы 11-нче йорт. Все краски для волос, скидка 40% только 2 дня. 6 и 7 декабря во всех магазинах «Улыбка радуги». Холодильник нужен? Подпишись на газету «Республика Татарстан». Предъяви квитанцию, участвуй в розыгрыше, забирай призы. Двухкамерный холодильник, морозильная камера, сумка-термос за подписку на полугодие. Индекс подписки смотри здесь. Исәрмесе студияда Рәдис Гарипов. Татарстанға шын мәгнәсендә қышқы солқыннар келді. Әхәзір тулырақ файдалы мәғлүмәттән соң. Бары тек яңа елға қадәргенә Даниил Мастердан үзегіз тілеген корпус жиһазына 20% ташлама белән заказ берегіз. Яңа сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә қалдырмағыз. Бүген үк шалтыратыгыз Казандағы телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Орша, Балташ, Яшел үзәндә болытлы, бераз кар явачак. Көндез температура 15-18 градус тәшкил итәчәк, төнлә бик нык салкынайта 22-29 градус салкын булачак. Буа, Апас һәм Кайбышта шулай ук бераз кар көтелә. Болытлы була, көндез 12-14, төнлә 23 градуслык салкыннар. Аксубай, Яңа Шишмә һәм Чистайда болытлы. Урыны белән кар, көндез -14, төнлә -22-27. Яршалы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы, урыны белән кар. Көндез 15-18, төнлә бик салкын, 24-29 градус. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда болытлы, урыны белән кар. Көндез 13-14, төнлә 22-25 градус салкын. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә салкын булачак. Зиядә болытлы, бераз кар фаразлана, көндез температура -15, төнлә -22 градус. Болгарда көндез температура 12 градус тәшкил итәчәк, төнлә 17 градусқа кадәр салкын була. Алабугада көндез температура -16 градус, төнлә -26 градусқа кадәр. Татарстан башкаласында да кышкы салкыннар күзәтеләчәк. Киләсе тәүлектә урыны белән кар явачак. Көндез 14 градус, төнлә 22 градус салкын. Атмосфера басымы нормадан югарырак, төркемеш бағанасының 766 миллиметр тәшкил итә. Жил төньяк көнбатыштан орташа тизлектә, дымлылык 78%, жернең магнит кыры тыныч. Беренчел мәгълүматлар буенча бу көннәрдә Татарстанда салкыннар сакланачак. Әлегә менә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов идем, мин сезнең белән саубуллашам.